Табигатта көз башы, басу кырларда урылган саламнар үнеме, еракта түгел комбайннар гөрөлтүсү ишетелә. Шактый саргая төшкән үләннәр, агач яфраклары, буларның барысы да шәһәр тормышыннан чыгып киткәч кенә күзгә ташлана. Алтын балык кызлары да диңгез буйларында ял итеп кайтканнан соң, авылны сагынуга түзә алмыйча, җыелышып, әби белән бабай янына кунакка кайтып килергә булдылар. Хава, синдә үткән яшьлек, беренче мәхәббәт, татлы хыяллар. Бу авыл тормышы эшнең бер беткән чагы булырмы икән ул? Кызлар, шуның белән дә ямьле бит инде ул авыл. Көйөнтә чиләк белән суын ташыйдык, аркылы пычкы белән утын кисәйек, чөгендерендә, шүбендә утадык. Җитсә идек әле барсына да. Хәзер заманалар үзгәрде, Гөлия. Су өйгә кергән, мишкә ягасы юк, газ яна. Кайбер илләрдә шулай да һаман кул хезмәте. Безнең әби белән бабай да, кызлар, көтә торганнардыр инде. Әйдәгез инде кириек. Балалар кайткан. Кызлар шушылайында менә. Yüzüye tanışkılığız. Лениза бүген түтәлләргә 7 лейка су сипте. Помидорлар әле кызармаган, аның каравы кыяры менә дигән булып үскән. Тик Ленизабыз артык кызып китеп, әбинең тозлысы кыярларын да җыеп чыккан шул. Ой-ой, өлгөр дә инде. Алмалар. Рәхмәт инде балалар, бөтен эшне бетереп китәсез. Рәхмәт инде, рәхмәт. Бу авылда әле элеккеге гореф-гадәтләр сакланган. Кызлар көйөнтә чиләк асып, сиртмәле кыйга суга йөриләр. Гөлияның да мунча ягарга исәбе. Таныш сукмак буйлап вак-вак атлап суга китте. Әйбәтме? Ярар. Авыл тормышы сагындырган. Гөлиябыз су ташыганда күрше тирә белән исәнләшеп, күрешергә дә өлгерде. Михаллер. Тугыз көйөнтә суга барганда 15 авылдашының хәлен белеште. Ай-ай, 7 дә инде. Тагын 5 көйөнтә кайтса, мунча тула. Рәхмәт, кызым, рәхмәт. Ашкыр балалар бар сиңел. Суны кайталар, мунчасын якалар. Шүмен утыйлар деген. Суны утыйлар, су сибәрәр.
Ул арада Лениза буага каз үрдәк куарга китте. Ата казыгына хәтер усал булып чыккан, хәтта шуқып та алай язган. Шуңа үш итепме аларны Лениза ераккарак куган. Кичен сораганда әби бер баш казны чыгара алмады. Ул иртән генә кайтып керде. Розалия апа, иде. Ой, Гөлия кайткан икән. Розалия апа, ни хәлләр бар? Ой, исән сагынып. Розалия апа, кунак кызлар белән кайттым әле. Мунча кереп, пешән чабып рәхәтләнеп ял итәргә исәп. Бик әйбәт булган, бик яхшы булган. Авылда бит аның һавасы да яхшы, рәхәтләнеп мунча керсез, су куйнырсыз. Әле менә алма бәлешеп пешергәнем. Мәйтәм сыйлансыннар әзрәк. Бәләкәй генә мәйтәм. Мәгезәле. Рәхмәт инде. Ой, Розалия апа, рәхмәт. Әйдә, Розалия. Бигрәк уңган Розалия апа. Ой, рәхмәт. Ул җиләкне күрсәгез быел сез, җир җиләген. Никашна тавыннан шул хәтле күп җыйдык. Барыны ясадыңызмы сез? Барыны да ясадым. Аннарсын алманың күплегенә гел әйтеп аңлатып бетершәт түгел. Розалия апа, ни яңалыклары барсың авылда? Ниләр бар? Бар инде ул яңалык. Әле менә Гөлнараның малае өйләнергә тора бит. Кайсы Гөлнара ул, Розалия апа? Менә зав клуб безне. Зав клуб менә. Зав клуб. Бик яши түгелмесең әле, Лена да менә инде. Өйләнә дә инде, өйләнә. Кайсы яктан кызы? Кызы шалдан, бик акыллы, бик матур кыз. Әйбәт булган. Эй, онытып торам бит мишкә бит тагы 2 табак пирог тыкканым. Эй, кызлар, китим инде мин ямыгыз. Тагы кичбә кермен әле. Кересең, Розалия апа, кересең. Рәхмәт сиңа. Кызлар, мунча шеп булып кызган, себеркеп пешердем. Әйдәгез рәхәтләнеп мунча керәбез. Кызлар, ә мин соңрак керәчәкмен ни өчен дигәндә мин бүген клубка чыгып кердем. Синең гомергә Бизәнәм, өйгә кереп бизәнәм, яме? Киттек. Бар. Киттек без. Шәп итеп мунча керәбез. Чабындырсың. Чабам. Шәп итеп чабам. Мунча жанга тәнгә шифа бирә. Ару талулар онытыла, пакланып, сафланып китәсең. Сабан туйда сабакташлар белән очрашканда матур, яшь күренүнең төп сере нәкъ шунда җәмәгать. Шәпме? Менә ул кая татар мунчасы, ак шәп ягылган. Утынын кызганмаганбыз, шәп. Коен себеркесе, иң файдалы себерке. Кызлар, сез мине мунча белән шулкадәр кызыктырдыңыз, башта мин дә чабынам да, аннан гына клубка Булдай сиярсы шәйдә. Лениза әйдә, сине чабам. Булдай сан сиятүш. Лениза әйдә, сине чабам. Әйдә. Арганнары бетсен, Лениза шибәр сулу булсын тагында. Шәпме? Спа салоннары бер якта торсын, әйме кызлар, авыл мунчасына җитми инде. Bundan konda yaratacak. Рәхмәт инде балалар, бөтен эшне шәбәттәрдегез. Бәлеш тәпсеп чыктыз уларга да, Аллаһка шөкер. Әйдә. Безнең әбинең бәлеше шундый тәмле була, телене йотарлык. Авыз итегез әле сездә. Утырыгыз балалар. Утырыгыз. Әйдә, ашагыз. Ана кырыйны балалар, туктап, чагып кер. Яхшы. Кырыйны алалар. Әйдә, тамагы да ашканып, бик күп эшләр дә эшләдегез, Аллаһка шөкер. Шәйдә, нык тәмле. Әби, каралым. Тагын әсенме? Әйе. Теге түбәне шилгез иләндем әле ул. Син ортан йөри тагын дисанчы илгез әйтәсеңме? Шул инде, шул. Каралы Гөлия. Ул егет турында безгә бер сүз дә сөйләгәнең юк. Бөтен серне дә ачмыйлар инде аны кызлар. Ә нигә десантчы диләр аны, армиядә десантник идем әле ул? Кызлар шакка торам дип, теге пожарник алаштан сикергән ебит ул. Оягын ортырып бер ой жатты. Шундай хәлләрдә була кызлар менә. Юк балам, өйләнмәде әле ул, кызлар калмады бит авылда. Бик шәп җегетләребез бар авылда, кайтмыйсың дисәң. Нигә? Егет шәп булса, бәлки кайтырмын да әле. Шаллыда егетләрнең башын әйләндергәнең җитмәгән кызый. Инде хәзер монда кайтып әйләндермәкче буласың. Солярий белән салоннан башка яши алмыйсың бит син. Як булса кызым аны солярий ясарбыз. Егетләребез алтын куллы безнең кызым. Әйдә, ашагыз, аша. Ашагач, аны сыерга пешенчә алып кайтып биребез. Утырабыз аны. Ана күрше егете дә булышам дип тора. Ярар. Эшлибез бабай, эшлибез, чабып кайтабыз. Ярар, рәхмәт. Тәмле булган бәлешләр. Ашагыз, ныгытып ашагыз. Эшеп куйбыз, эшебез.
Пешәне хәтәр быел. Кызлар кайтканча бабай берничә кибән куярга да өлгергән инде. Кулда шалгы сәнәк, киерлеп пешән чаба кызлар. Эх, табигатьтә рәхәттә соң. Ай-яй, эшчән дә инде үзләре. Кызлар, мунча шеп булып кызган, сибирке пешердем. Әйдәгез рәхәтләнеп мунча керәбез. Кызлар, ә мин соңрак керәчәкмен ни өчен дигәндә мин бүген клубка чыгып кердем. Синең гомергә Бизәнәм, өйгә кереп бизәнәм, яме? Киттек. Бар. Киттек без. Шәп итеп мунча керәбез. Син чабындырсың. Чабам. Шәп итеп чабам. Әнә, минем кебек бу ике кыз да клубка килә. Нидер сөйләнеп, кемнедер искә алып. Ярар, килеп җитәрләр әле. Яшьләр авыл клубына тугры калып, шушында җыела икән. Исеме дә җисеменә туры килә. Яшьлек мәдәният йорты. Мин чыкканда егет-кызлар әз иде. Күрәсең, иртәрәк әле. Каршы алды безне, яшьләр телендә әйтсәк, завклуб. Мәдәният йорты эчендә музей да бар. Ул авыл оешкан көннән бирле эшләп килә. Кергәч, күзләр камашты. Ниләр генә юк монда. Иҗат коллективлары, үзешчән җырчылар, сугыш ветераннары турында мәгълүмат бирә торган махсус почмаклар да урын алган. Өстәвенә авылда оста куллар түгәрәге дә эшләп килә. Аннан без кече залга үттек. Биредә бөтен горыф-гадәтләргә, традицияләргә тугры калып язылышалар. Яшь парлар кавыша. Ришат апа, авылыгызда яшьләр күпме клубка чыгучылар бармы? Яшьләр авылда күп, но элекке белән чагыштырганда әзрәк. Хәзер болай клубка чыгалар, җәй көне әзрәк инде яшьләр. Чөнки урамда, табигать чагында яшьләр күбрәк. Мәсәлән, махсус кичәләр, концертлар, дискотекалар буламы? Мисал өчен, яшьләр көненнән ниндидер бер чара буламы сездә? Наркомания, тәмәке, аракыга карата аңа каршы дискотекалар үткәрәбез шимбә көннәрендә. Ашыклар көне, студентлар көне, күбрәк кыш көне инде, күбрәк җәй көне табигать чагында. Клубыгыз ничәдә бикләнә? 7-дән 11-гә эшли клуб кичке якта. Музей ЗАГС белән танышып йөргән арада клубка яшьләр дә җыелган иде. Алар арасында Сабантыя гүзәле Айсылуны да очраттым. Сабантыя гүзәле булгач, сине бөтен җирдә таныйлардыр инде, әйме? Бөтен җирдә дип инде булгалы очраклар, җәмәгать транспортында да таныйлар, һәм кибетләрдә дә килеп эндәшәләр. Кара әле, сезнең бу клубта күбрәк авыл егетләреме, әнә шәһәр егетләреме? Төрлечә булгалы. Авыл егетләре дә күп була, шәһәр егетләре дә кайталар. Сен кайсылар күбрәк эш? Миңа авыл егетләре күбрәк эш. Айсылу Вәлитова Сабантыя гүзәле 2011 Чаллы дәүләт педагогия институтын тәмамлаган. Хәзер автомобильләр заводының баш конвейерында эшли. Хыялы бәхетле булу. Яшьләр белән якыннанрак танышканнан соң бергәләп биедек.
Әллә бер авыл егете миңа күздә төшерде инде. Клубта бераз биегәннән соң Алсу белән күнбагыш чиртергә чыктык. Алсу, иртәгә берәр күрше авылга клубка алып барыш булмас микән? Белмим шул, Лениза. Иртәгә бит Илназ кайта дигәннәр я. Илназмы? Аның кызы бар бугай. Каян беләсең, күрдең что ли? Кызлар шулай ди. Кара әле, Алсу, бердә сөйләнгән югаймы сиңа нинди егетләр ошый ул? Миңа Лениза беләсеңме? Ой, кимнәр хиста? Тартмасын, ишмәсен, матур хиста булсын. Ә миңа беләсеңме, юмарт егетләр ошый. Шәшәген дә берсен, конфетын да. Бер кирип, бер чыгып, шулай клуб бикләнгәнен сизми дә калганбыз. Күпме генә ялынсак та кабат ачмадылар. Нишлисең, авыл клубының үз кагыйдәләре, үз кануннары. Ул кичне биегәндә күз төшергән Илдар исемле егет озата кайтты. Илдар, син йолдыз санарга яратасыңмы? Үзегә генә йолдыз санау кызык түгелдер инде ул. Кызлар белән санарга яратам. Мин дә егетләр белән йолдыз санарга яратам. Рәхәт шундаймы? Саф һава. Бу бит кабатланмый торган мизгелләр. Авыл клубы миңа ошады, рәхәтләнеп күңел ачтык. Иң мөһиме, яңа дуслар таптым. Яңа танышу, яңа мәгълүмат һәм тагын яңа дуслар.